Автомногаборье бәйгесендә катнашучыларның саны елдан-ел арта. Элек армия хезмәтен узган машина йөртүчеләр катнашса, хәзер яшьләрне җәлеп итә башладылар. Быел конкурс исә җиңүнең 80 еллык уңаеннан оештырылды. Наше мероприятие проводится в преддверии празднования 80-летней годовщины Победы в Великой Отечественной войне. Через 6 месяцев, 9 мая, вся страна будет отмечать этот праздник. Бәйгедә катнашучылар 4 команда булып ярышты. Яшь армиячеләр, яшь юл хәрәкәте инспекторлары, беренчеләр хәрәкәте, хәрби хәрәкәтләр ветераннары да үзләрен сынап карады. Беренче этапта юл хәрәкәте буенча имтихан тапшырдылар. Аннан соң пневматик винтовкадан ату буенча көч сынаштылар. Укучы малайлар кызларга бу өлештә тиңнәр булмады. Бәйге шартлары буенча катнашучылар автомат сүтеп җыю буенча да үз осталыкларын күрсәттеләр. Мондый чараларда алган күнекмәләр яшьләр өчен киләчәктә хәрби хезмәт вакытында кирәк булса, өлкәннәр исә үз белемнәрен тагын бер кат яңарттылар. Җиңүче командалар истәлекле бүләкләр һәм мактау грамоталары алды. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.